17 тоннадан артык азык-түлек. Мамадыш районында Донецк һәм Луганск өлкәләрендә яшәүчеләр өчен чираттагы гуманитар ярдәм туплау бара. Изге, саваплы эшкә Мамадыш халкы бик теләп кушылды. Ярдәм итүчеләрнең берсе белән Мамадыштагы хәбәрчебез Илнур Юнусов та очрашып кайтты. Кышкылыкка сакый торган фуражный рамында. Василий Архипов хезмәт юлын умартачылык өлкәсенә багышлаган шәхес. Бу һөнәрнең серләренә әти-әнисеннән өйрәнгән. Алар да Мамадышның күренекле умартачылары иде. Сюжет герое бүгенге көндә Яковка авылыннан ерак түгел җирдә 120 башкорт гаиләсе тота. Быелгы сезонда шулардан 2 тонна продукция алган. Хуҗалыкта аңа гаиләсе һәм туганнары ярдәм итә. Кияүдә булыша, внучкаларда булыша, хатын инде әни, әти Абыйда Казаннан кайтып 2 сутка булышты менә бал айыртканда инде. Аңа бик зур рәхмәт. Тагын бал ничек була? Монда урын кортлар өчен бик әйбәт инде. Урыны җайлы урын. Юкә, болын, су якын инде. Аллага шөкер, кортлар өчен менә дигән урын инде. Авыл җирлеге башлыгы Донецк һәм Луганск өлкәләре халкы өчен гуманитар ярдәм итеп бер банка бал бирү тәкъдимен әйткәч, Василий Архипов бик теләп риза була. Гаилә советында шул хакта сөйләшкәннән соң 3 литр урынына 1 бидон итәргә карар кылалар. Мин инде семья белән советы утса иттек тә инде. Менә безнең Архиповлар семьясыннан бер фләге бал Донбасс команда кайдадыр шунда шул якларга җибәргә кирәк гуманитарный. 55 килограмм авырлыктагы 1 бидон балны Василий Архипов район хакимияте бинасы ишек алдына алып килде. Мондагы гаражлар вакытлыча гуманитар ярдәмне җыю урыны ролен үти. Бүгенге көндә Мамадыш халкыннан 17 тоннадан артык продуктлар җыелган. Бәрәңге, суган, кишер белән чөгендер, кабак, бал, төрле ярмалар, шәхси гигиена чаралары. Авыл җирлекләре, оешмалар, бюджет учреждениеләре зур активлык күрсәтә. Һәрбер клуб, һәрбер китапханә да эшләүче һәм шулай музейда эшләүче авыл җирендә эшләүче хезмәткәрләребез үз сәбәпләре белән басуларда шушы басуларда һәм инде шушы авыл эчендә булган буш бакчаларда авыл хуҗалыгы продукциясен утырттылар. Һәм безгә инде тәкъдим булгач, менә шушы үзебез үстергән продукцияны гуманитар ярдәм итеп җибәрергә без моңа бик теләп риза булдык. Чөнки инде ул безнең өчен бик зур эш, савап эше дә булып бара. Һәм бүгенге көндә без бик зур теләк белән бу эшне башкарабыз. Озакламый җыелган гуманитар ярдәм Донецк һәм Луганск өлкәләре халкына озатылачак. Бу изгешкә өлеш кертергә теләүчеләр район башкарма комитетының территориаль үсеш бүлегенә мөрәҗәгать итә ала. Илнур Юнусов, Фаил Шайхетдинов, Татарстан яңалыклары.